Кыш фасылының беренче айы безнең гаилә өчен аеруча якын һәм кадерле. Чөнки декабрьнең эчендә иң яраткан, иң кадерле балабыз Раил Рушан улы Быхтияров дөньяга килде, дип башлана Хвалынск шәһәреннән килгән котлау хаты. Раилебез тугачтан әтисе дә, мин дә бик бәхетле идек. Беренче яраткан, гүзәл, татлы, саулыклы алмабызны күкрәккә кысу олы шатлык һәм сөенеч булды. Нәселебез дәвамчысына без олы ышанычлар багладык. Көн артыннан көннәр узды. Бер артлы тагын 2 балабыз, улыбыз Наил һәм кызыбыз Руфина туды. Раилебез эне-сеңелесе өчен яраткан әзәкайга да әверелде. Ул бик тиз безнең кул астыбызга кереп, иң зур ярдәмчебез булды. Кечкенәдән үк ул бер эштән дә курыкмады. Башлап мәктәп, аннары югары уку йортын тәмамлады. Бер генә көн дә ул эшләмичә тормый. Бездән ярдәм көтмичә, хәтта безгә дә булышып, үз алдына көн күрә. Шөкер, улыбыз бер кайчан да йөзебезгә кызыллык китермәде. Ул бик сабыр, бар сүзендә уйлап кына сөйли. Кеше күңелен рәнҗетми торган балабыз. Аны бездә, 2 яклап туганнар да олы җанлы, мәрхәмәтле булганы өчен нык яраталар. Иң татлы балабыз, җан җимешебез. Син алдыңа куйган бар максатларыңа да әкренләп ирешеп киләсең. Инде үз өеңне дә булдырдың. Я Раббым, шушы өйдә хуҗабикә, сиңа җан юлдашы, безгә килен, яраткан ярыңны да очратырга насыйплар кылсын. Без сине сөеклебез бик яратабыз һәм бер догабыздан да калдырмыйча бары саулык һәм бәхет сорыйбыз. Калганын син үзең дә булдырасың. Улыбызның җитте туган көне. Безнең өчен олы бу бәйрәм. Шуңа теләкләрне алып килдек, кычак итеп олы бер бәйләм. Сиңа якыныбыз теләкләр күп. Иң мөһиме гаилә, әлбәттә. Җан юлдашын табып, яратышып, яшәсәң шиде мәхәббәттә. Йөрәгебез түрен тәшкил итеп, балабыз дип сөеп яшибез. Һәр адымың өчен тик куанып, шатлыкларга күмелеп яшибез. Иңнәреңә кунган фәрештәләр бәла-казалардан сакласын. Кылган ни бар дугаларым улым, усал, явызлардан якласын. Бәхетле бул, бер үк кайгы күрмә. Ярдәм кирәк булса, без янда. Бер генә дә очрамасын балам, җиңелмәгән киртәләр алда. Котлы булсын матур туган көнең, ап-пак кардай булсын бәйрәмең. Күркәм җыр белән төгәллибез шушы матур теләк бәйләмен. Иң изге теләкләр белән әниең Асия Рәшитовна, әтиең Рушан Равилович, энең Наил, сеңелең Руфина, әбиләрең Рәйсә, Разия, апаң Рәхинә, абыең Ринат, Яңа Зимница, Хвалынск, Тольятти, Кулатка, Сызрань, Электросталь һәм Әлмәт шәһәреннән барча туганнарың. Раил, туган көнең котлы булсын. Алдагы җырны бергә рәхәтләнеп тыңлый әле.